Хәерле көн балалар. Бүген без сезнең белән бик кызыклы, шул ук вакытта бик татлы, тәмле бер тема белән танышырбыз. Дәресне табышмактан башлыйк, һәм дәресебезнең темасы билгеле булачак. Түгәрәк шар түгел, кечкенә мәрҗән түгел, татлы бал түгел, кызыл туп түгел. Уйлап карыйк әле балалар. Әйе, бик дөрес, җиләкләр. Табышмакның җавабын белдек. Бүгенге дәресебезнең темасы җиләкләр. Җиләкләр ике төргә бүленә: урман һәм бакча җиләкләре. Алар гадәттә җәй көнендә өлгерәләр. Урманның ачык урынында һәм урман эчендә дә үсәләр. Урманда без каен җиләге, кара җиләк, җир җиләген очрата алабыз. Бакча җиләкләре булып карлыган, кура җиләге, крыжовник, балан, гөлҗимеш санала. Һәм җиләкләр рәтенә карбыз да керә. Әйе, карбызны да зур җиләк дип атыйлар. Барлык җиләкләр дә кешенең сәламәтлеге өчен бик файдалы. Алар витаминнарга бай, иммунитетны ныгыта. Җиләкләрдән кайнатмалар ясыйлар. Балалар, әйдәгез бер уен уйнап алабыз. Әлеге рәттән бары тик урман җиләген генә сайлап алырга кирәк. Башладык. Карбыз, каен җиләге, кура җиләк. Әйе, каен җиләге урманда үсә. Икенче рәттән бакча җиләген генә сайлап алыйк. Гөлҗимеш, кара җиләк, карлыган. Әйе, бу рәттә гөлҗимеш тә, карлыган да бакча җиләкләре. Өченче рәттән иң зур җиләкне сайлап алыйк. Әйе, бик дөрес, карбыз булдырдыгыз балалар. Хәзер мин сезгә тагын бер уен уйнарга тәкъдим итәм. Балалар, карагыз әле, Лилия исемле кыз җиләк җыярга килгән. Аңа әнисе кура җиләкләрен генә җыярга кушкан. Ләкин ул кура җиләген аермый икән. Әйдәгез, Лилиягә ярдәм итик. Җиләкләр арасыннан кура җиләген генә сайларга булышыйк. Кура җиләкләре нинди төстә була икән? Алар эреме, яисә вакмы? Уйлап карыйк әле. Әйе, афәрин. Кура җиләкләре эре, якты, алсу төстә булалар. Рәхмәт сезгә балалар, Лилиягә булыштык. Әйдәгез, тагын бер уен уйнап алыйк. Сезнең кашыгызда банкалы кайнатмалар һәм җиләкләр ясалган. Хәзер без кайнатмалар өчен нинди җиләкләр кулланылганын белергә тиеш булырбыз. Рәсемгә игътибар белән карыйк. Әлеге рәсемдә карлыган, крыжовник, каен җиләге ясалган. Әлеге җиләкләр кайсы банкадагы кайнатмаларга туры килә икән? Уйлап карыйк әле.
Әйе, бик дөрес. Якты кызыл төстәге кайнатма каен җиләгеннән, шәмәхә төсле карлыганнан. Якты яшел төсле кайнатма крыжовниктан ясалган. Булдырдыгыз, балалар. Бүген без сезнең белән җиләкләр турында сөйләштек. Аларның татлы, тәмле, шул ук вакытта иммунитетны ныгытулары турында белдек. Ә хәзер сау булашыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз, балалар.